Сәлам дуслар. Бүгенге тапшыруның сәламнарын без Нефтегорск шәһәренә юллыйбыз. Бүген якташыбыз Ногайбеков Камил Харисович үзенең матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны тормыш иптәше Әминә Рафатовна, улы Усман, килене Наташа, оныгы Мадина, улы Үмәр, килене Марина, оныгы Ислам, кода-кодагыйлары һәм барча туганнары Нефтегорск шәһәреннән котлыйлар. Кадерлем минем, бүген синең матур туган көнең. Шул уңайдан ихластан сине котлыйсым килә. Бар йөрәгем түреннән чыккан теләкләрне бары сиңа җиткерәм. Гомер юлларымда тик син генә таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җыл алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап баручым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янучым. Синең кебек беркем ярата алмый балаларны, оныкларыңны. Синең кебек беркем бирә алмый иркәләүне, сөю һәм назны. Янәшәмдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче тиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине диебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен, киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Хөрмәтле Камил Харисович, яраткан тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрен тыңларга да чакыралар. Җыелдык без менә бергә бүгендә, утырабыз синең туган көнеңдә. Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән, нигә бездә бүген тумадык икән? Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән, нигә бездә бүген тумадык икән? Күңел ашигәле туган көн булгач, безгә дә күңелле син килеп торгач. Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән, нигә бездә бүген тумадык икән? Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән, нигә бездә бүген тумадык икән? Киләсе елда да күңел ачарбыз, туган көнең белән котлап кычарбыз. Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән, нигә бездә бүген тумадык икән? Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән, нигә бездә бүген тумадык икән? Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән, нигә бездә бүген тумадык икән? Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән,
Чираттагы котлау хаты кабат Камил Харисович Нугайбеков өчен яңгырый. Бу юлы айрым котлау сәламен аңа Самара шәһәреннән кызы Галия, кияве Марат, оныклары Али һәм Алия җиткерәләр. Безнең яраткан әткәебез зур Чиркли авылында туып үскән кеше. Язмыш җилләре аны Нефтегорск шәһәренә алып килде. Гомумән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аңа бик бәхетле гомер язган. Шөкер, күзләр тимәсен. Ул бәхетле ир, бәхетле әти һәм бәхетле бабакайда. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең һәм йомшак күңелле бабакайыбызның бүген матур туган көне. Хөрмәтле без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Балаларың, бигрәк тә оныкларың килгән шатларда сөенечтән таша хисләрең. Назлы сүзең җитә һәммә безгә, ай кояштай балкый йөзләрең. Сайлаган юлларың туры, гадел, безне сыкландырып яшисең. Үз максатың, изге үрнәк безгә, саф йөрәкле, якты кеше син. Бу дөнья әткәебез секунд саен үзгәреп тора. Кыйммәтләр, уйлар, кешеләр үзгәрә. Әмма синең кайгыртуың, синең мәхәббәтең генә гомер буе үзгәрешсез кала. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булыштың. Гаделлеккә, туган кадерен белергә, эш сөяргә өйрәттең. Мең рәхмәт сиңа, газиз әткәй. Син бит оныкларың эчендә ягымлы дәвәт иләре. Алдагы көннәрдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә насыйп итсен. Әни белән тату гаилә корып, ике канат яши янәшә. Сез бит якты маяк безнең өчен, киләчәктә дә җылы нурлар сибеп мең яшә. Кадерле Камил Харисович, алгы көннәрдә дә балаларыгыз һәм оныкларыгызның мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Алар сезнең бәйрәмегезгә бүләк итеп чираттагы матур җырны багышлый. Uyanamda tağım tuğa, bәхет тілеп күнемә. Кояштан да жылы нурлар, әти синең күзләрдә. Һәр бер сүзең, һәр киңәшең, йөрәгем исләремдә. Сиңа исәнлекләр телим, догамда көндә кичен янарыңа кайтып килгәч, алам мин яшәү көчен. Рәхмәт сиңа, әти җаным, әти мин
Өченче котлау хаты Кабат Ногайбековлар гаиләсенә юллана. Үзләренең сөекле әниләре Әминә Рафатовна һәм әтиләре Камил Харисовичка махсус рәхмәт хатын балалары Галия, Усман һәм Үмәр юллыйлар. Әни диеп тел ачыла, әти диеп балаларда канат ныгый. Безнең таянышыбыз, яшәү бүләк иткән иң яраткан фәрештәләребезгә чын күңелдән барысы өчен рәхмәт язып җиткерәсе килә. Сөеклеләребез, сез кулга кул тотынып икәү бергә 37 ел гомер итәсез. Шушы дәвердә бер тапкырда без әти-әниебезнең бер-беренә карата авыр сүз әйткәннәрен ишетмәдек. Алар гомер буе безгә бар яктан үрнәк булдылар. Хәтерлисезме? Тормышта бит барысы да тигез генә булмады. Авыр чакларда җитәрлек иде, ләкин сез аларны сизми калдыгыз. Чөнки иртә белән торып, төннәрен ятканда һаман безнең хакта уйладыгыз. Барысы да җитсен, булсын, кешедән ким булмасыннар дип тырыштыгыз. Булгандыр ул, тупасланып, рәнҗеткән чакларыбызда. Тик сезнең ата-ананың олы йөрәге безне һаман сабыр кылып гафу итте. Алтыннарыбыз, нинди сүзләр табык, ничек итеп рәхмәтләр укыйк икән. Гомеребезнең соңгы сулышына кадәр без сезнең алда бурычлы икәнебезне беләбез. Бер генә соралуыбыз, әле безне озак еллар балалар итеп хис итәргә мөмкинлек бирегез. Бәхетебезгә озын-озак яшәгез. Белегез, без дә, балаларыбыз да сезне нык яраталар. Әтием уң як фәрештә, әнием исә сул якта. Иркәләнеп үстек бергә, назлы, көчле кочакта. Әтиемнең бер карашын аңлый идек дәшмичә. Әниемнең назлы тавышын тыңладык эндәшмичә. Икесе дә безнең өчен гомерен яшәделәр. Барысы да җитсен диеп, төн дә, көн эшләделәр. Гомер узды, балалары олыгаеп өлгерде. Әкрен генә оныклар белән алар да көзгә керде. Барысы өчен рәхмәт укып, сорыйбыз бер Алладан. Әтием һәм әниемә озын гомер, аерылмасын саулыктан. Кадерле Камил Харисович һәм Әминә Рафатовна, олыгаеп җиткән балаларыгыздан рәхмәт сүзләре белән бергә матур җыр да бүләккә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Өзгәләнеп кала бәгырьләр Әти әниләрне исән шакларында Яши алса